Ел сайын 9 май ертесі Жеңу паркындағы мәңгілік утқа шешек салудан башлана. Мұнда бүгін Рүстем Меңниханов ретро автомобильда келді. Тәрізесіне әтисінің туғаны Галимжан Меңнихановның фотосын біркіткен. Ол 41-де суғышқа кетем. Шулық еліні Мәскеу янындағы бәрілішлерді небары 19 ешінде халек була. Оның суретін республика рейсі бүгін социаль шілтердегі сәхифесіне де қойды. Паркта Анымен Тимир Шаймиев һәм ветераннар қаршы алды. Олаларының һәр бірсі білән қол беріп исәнләшә, бәйрәм білән құтлый. Оннары біргелеп мәңгілік утқа шешек салалар. Бейік Ватан соғышында қатнашқан Харис Салихов тамында кәнәфірлер алып келген. 1944 елда фронтқа кете. Венгрия, Чехословакия, Австрияны азат етуде қатнаша. Her yılның жиыл күнін мен сабый бала шекерлі күтіп алам. Her күнні, шол күнні менім қуаныш исәнләргә, васағыш вафат болғанларға. Жеңу паркында Бейік Ватан соғышына бағышланған истәлеклі урыннар бірнеше. Жетекшілер тыл қызметченлері хайкәленә, сугышчы анасы һәм совет солдаты монументларына шешек салды. Аларға халық һәм еш буын қушылды. Гаиләләре белән килүчеләр бар. Бабайым әти яктанды, әни яктанда сугышта булды. Исән сау кайттылар. Берсе ранение белән, конечно, но барыбер кайттылар. Шуңа күрә бу бәйрәмне мин бик гөрүр итәм. Йөрәгемдә ул минем. Минем бабай фронтта, әби тылда эшләгән ел вакытларда. Шуңа күрә мин әби бабайларым белән горурланам. Башкаланың Орша зиратында Алексей Песошин чәчәк салды. Монда меңләгән хәрбинең кабере бар. Аларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Россия һәм Татарстан гимннары яңгырый, күккә тынычлык символы күгәрченнәрне очырдылар. Яу кырында ятып калган якташларын искә алырга ветераннар һәм яшьләр җыелган. Бейік Ватан сугышында халек булганнарны Архангель зиратында да искә алдылар. Дәүләт советы депутатлары ветераннар белән сугышчы һәйкәленә чәчәк салды. Мондагы каберләрдә Казанга эвакуацияләнеп, госпитальләрдә гомере өзелгән хәрбиләр җирләнгән. Ташларга 2000 солдатның исеме уеп язылган. 21 сентябрьдә уже алдылар аны армияга. Без әни белән төштек Волгага, пароход белән отырып киттеләр алар. Тогда аны Волга фронтка җибәрделәр дә, анда шунда халак булды. Ветераннар белән сөйләшкәннән соң күңелдә инде бик җылы хисләр уяна. Без аңлыйбыз, нинди авыр юлны алар үткән. Һәм инде менә шушы хәтерне безнең инде онытырга хакыбыз юк. Инзилә Хусаинова, Алия Сабирова, Сирина Сахапова, Данил Филатов, Вадим Илларионов, Рамзил Гарипов. Яңа гасыр каналы.